Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Аллаһумма шрах ли садри ва яссир ли әмри вахлул укдатан мин лисани яфкаһу каули. Барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез Аллаһу субханаху ва тәгаләгә булсын. Салаватларыбыз вә сәламнәребез пәйгамбәребез Мухаммадка, аның гаиләсенә, сахабәләренә булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм дин һәм кан кардәшләребез. Заман татар башкорт диаспорасы исеменнән сезне бөек вә кадерле Корбан бәйрәме белән Тәбриклибез. Гаетләребез мөбарәк булсын. Аллаһу Тәгалә сезнең һәм безнең бары тик аның ризалыгы өчен генә кылынган, башкарылган изге гамәлләребезне кабул кылсын. Тормышларыбызда тәүфик вә бәрәкәтләр бирсен. Үзенең рәхмәте белән Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә безгә туры юлны күрсәтте һәм үзенең нигъмәте белән безгә һидаять бирде. Һәм дә без анардан шушы туры юлдан баруны, ныклык вә көч бирүен, тормышыбыздагы авырлыкларны, сынауларны кичерер өчен сабырлык вә зирәклек бирүен сорыйбыз. Без Аллаһтан сафларыбызның берләшүен, өммәтебез өчен, халкыбыз өчен кая гына булсак та, бер-беребезгә ярдәм итүен һәм бер-беребезгә терәк булуын сорыйбыз. Шул рәвешле генә, берләшеп кенә без Аллаһ ярдәме белән лаеклы нәтиҗәләргә ирешербез, иншә Аллаһ. Аллаһу субханаһу ва тәгалә догаларыбызны кабул итсен. Гадел теләкләребезне тормышка ашырсын. Тәүбәләребезне кабул итсен, гөнаһларыбызны ярлыкасын һәм барлык зыянлыклардан һәммәбезне дә сакласын. Аллаһуммә амин. Һичшиксез, Аллаһ ярдәме якын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дин кардәшләрем! Мин дә безнең раисебезнең сүзенә кушыламын, Арслан хәзрәт сүзенә кушыламын һәм дә үз исеменнән һәм диаспора исеменнән барчагызны да шул бөек Корбан гаете белән сезне котлыйм. Һәм Аллаһтан безнең гадел гамәлләребезне кабул итүен, безгә көчле иман, сау-сәламәтлек бирүен һәм дә гөнаһларыбызны гафу итүен сорыймын. Һәм дә бөтенебез бергә Аллаһ юлында тырышуын һәм дә гөнаһларын гафу итеп, Җәннәтел Фирдауска керүен сорыймын. Вәкулю каули һаза вәстәгъфируллаһ ли вә ләкум вә ахиру дәгъвана әнилхәмдүлилләһи раббил галәмин. Аллаһ Тәгалә бездән дә, сездән дә салих гамәлләребезне кабул итсен.